Изгилеккә үндәү начар гамәлләрдән ваз кичәргә чакыру һәр мөселманның изге вазифасы. Дәгъват сүз белән генә түгел, шәхси үрнәк белән дә булырга тиеш. Гимран сүрәсендә булай дип әйтелгән: Аллаһның рәхмәте илә син аларга михрибанлы булдың. Әгәр дә син аларга рәхимсез булсаң, һичшиксез алар синнән качар иде. Димәк, мөселман кешесе һәр яклап үзе дә үрнәк булырга һәм исламның матурлыгын күрсәтә белергә тиеш. Бүгенге хәзинәбез укытучы, сәяхәтче Эльза Нәбиуллина. Аның башкарган эшләрен тиз генә санап та сүрәтләп бетерү дә мөмкин түгел. Шуңа үзе белән сөйләшүне башлыйк. Эльза, 50-дән артык илдә булганың бар. Сәяхәтләргә илһамландырам дип тә әйтәсең. Үзеңдә сәяхәтләргә мәхәббәт ничек туды икән? Сәяхәтләргә мәхәббәт, гомумән сәяхәт итәргә яратмаучы кешеләр юктыр да инде ул. Ләкин миндә сәяхәтләргә мәхәббәт гаиләдән килә дип уйлыйм. Минем әти бик күп илләрдә йөргән шофер, 90-80 елларда. Әни шулай ук сәяхәтләр ярата иде. Без үзебез урман янында туып үстек инде. Урманга булса да ул кирип чыга иде безне походка дип. Һәм без еш кына Татарстан буенча туганнарга сәяхәт итә идек. Мин аны хәзер сәяхәт дип атыйм инде, кунакка баруларны. Менә шундый юл ямсыз сүз булса да, юл җене шул вакытта кагылды. Гандыр инде. Булай зур сәяхәтләргә мин беренче тапкыр 19 яшендә үземнән чыгып киттем Америка Кушма Штатларына, Финляндия аша. Әйе. Безгә әни илһамландыра иде мондый сәяхәтләргә. Аның ниндидер шундый ышанычы булган, күрәсең. Сәяхәтләрдә юлда барган вакытта кеше күпкә өйрәнә, аның уфуклары киңәя, танышлар арта. Шуңа күрә менә ул ниндидер тормыш мәктәбе уза дигән ниндидер ышану ятканлыгын күрәсең. Шуңа күрә мин иң элек студент вакытта аңа әни мин менә Америкага барасым килә дип әйткәч, һәм шундый мөмкинлек бар дип әйткәч, ул куллап хуплады. Ой, мин гомер буе хыялланайм, балаларым сәяхәт итсен дип инде. Һәм чынлап та сәяхәтләр ул безнең яшәү рәвешенә әйләнеп китте инде. Һәм соңрак минем тормыш иптәшем дә, ирем дә шундый ук сәяхәтләр ярата торган кеше булып чыкты. Сәяхәтче ул нәрсәләр эшли белергә тиеш, телләр белү зарурмы, Эльза? Дөресен әйткәндә, телләр белү мин белмим, шуңа күрә мин сәяхәт итмим дигән сылтау белән сәяхәткә чыкмый калу бу сәбәп түгел билгеле. Ләкин һәрбер яңа телне белгән саен, гомумән синең теләсәң инде белемең эшкә ярыячак сәяхәт вакытында, чөнки син кешеләр белән аралашасың, яңа мәдәниятләр белән танышасың, яңа илгә киләсең. Шуңа күрә кимендә инглиз телен белсәң, бу сиңа плюс. Белмисең икән, яхшы өйрәнерсең. Шунда тора бара юлда өйрәнерсең. Ләкин инглиз телен белдем дә мин төрле җиргә сәяхәт алачакмын дигән сүз юк, чөнки инглиз телен белмәгән илләр дә, халыклар да бар. Шул исәптән, мәсәлән, чит илдән безгә Россиягә киләләр икән, мәсәлән, сезнең анда туган шәһәрегезгә, авылыгызгамы, кем бу инглиз телле кеше монда исән кала алачакмы? Әлбәттә кала алачак, чөнки безнең дөнья телебез бар, кешелек теле бар. Барыбер ничек тә аңлашырга була. Шуңа күрә беренче сорауыгызга әйләнеп кайтканда, нинди сыйфаттар кирәк дигәндә, әлбәттә ачык булу. Үзеңнең ниндидер шикләрдән азат булу, дөньяга һәм кешеләргә карата ачык булу, бөтен күренешеңдән дә үз күзлегеңнән карап, бездә булай бу дөрес әйбер түгел, бу бары тик дөрес әйбер түгел дигәннәр, ул сезнең башыгызда утырган шундый стереотиплар, ул сезнең яшәү рәвешегез, ул сезнең принципларыгыз. Әгәр дә башка сезгә капма-каршы булган дөнья бар икән, димәк, бу да нормаль күренеш, һәм моны шулай ук табигый кабул итәргә кирәк. Беләсезме, безнең еш кына бу сәяхәтләр генә кагылган момент түгел, ә гомумән тормышта моментлар. Кешеләр булмаган әйбер өчен кайгыралар. Килмәде ул бәлки синең белән булмаста, әле аңарча син исән буласыңмы, юкмы? Шуны уйлаганчы, ул менә кайгыра башлый. Монда булай әйтсәм, шулай булыр. Һәм юрый, ярый, мин үземнең кроватымда гына калам, менә монда минем белән бер нәрсә булмаячак ди. Ләкин тарихтан без беләбез, Бәдрәфкә кергәндә дә үлүчеләр бар. Шуңа күрә мондый ничек язылган, Аллага тапшырасыз да сәяхәт итәсез, чөнки ул бик файдалы шөгыль. Хәтта ялгышмасам, шундый хәдисләр дә бар, сәяхәт итәргә өндәгән һәм аны хуплаган хәдисләр бар. Турыдан-туры мин инде хәдис белгече булмагач, әйтеп китә алмыйм аны, ләкин андый хуплаулар бар.
Эльза, әмнә сәяхәт вакытында гыйбадәт кылу урыннары, җомга намазларын үтәр өчен мәчетләр табу кыенмы? Юк, бер дә кыен түгел. Менә Аллаһ Тәгалә без әйткән бит, мин сезгә бу җирне мәчет итеп яраттым дигән кебек. Менә хәзер мин турыдан-туры цитата китермим, шуңа күрә мине гаепләүчеләр гаепләмәсеннәр. Димәк, һәр җирдә без гыйбадәт кыла алабыз. Бары тик берничә урын бар. Шуңа күрә менә мин хәзер барам, минем намаз вакытым җитте. Мин утырам, басам да намаз укыйм. Гыйбадәтне теләгән җирдә кылырга була. Тауда булсын, ташта булсын, кыяда булсын. Ул әле бигрәк тә тауга менгәч бик шундый илһамландыра һәм рухландыра. Сез чынлап та менә әйтәләр бит, гомумән изге кешеләр, пәйгамбәрләр, алар биеклеккә омтылганнар, чөнки анда ниндидер үзеңне чынлап та башка төрле дәрәҗәдә хис итәсең. Теге оң ягыннан да. Шуңа күрә бу бернинди каршылык тудырмый. Менә ул мин аның турында хәтта уйлаганым да юк, дөресен әйткәндә, ул шуның кадәр табигый ки, ул синең яшәү рәвешең. Шуңа күрә анда җомга намазына мәчет тапмадым дип кылмый калмыйсың инде. Һәм шулай ук без беләбез, сәфәрдә булган, юлда булган кешеләргә бит анда җиңеллекләр тудырылган, аларны кулланырга гына кирәк. Эльза, кызыгызга бик матур исем кушкансыз, Галия Бану. Аны да беренче чиратта татар телен белерлек итеп үстерәсезме? Татар телендә сөйләшәсезме аның белән? Һәм гомумән милли традицияләрне саклап тәрбиялисезме? Кызыбыз Галия Бану, әтисе кушты бу исемне, күптән хыялланып биргән инде. Менә милли традицияләр дигәндә бу исемдә үк чагыла. Димәк, без үзебезнең милләткә һәм динебезгә якын исемне сайладык. Мәгънәсе дә, исеме дә җисеменә туры килсен дип инде. Башкача мөмкин түгел, тагын инде телдә сөйләшик без аның белән. Ул бит әле кичкенә бала. Мин үзем филолог һәм теге укытучы. Мин аның теленең ничек ачылганын, нәрсә икәнен менә аңлы рәвештә, минем ирем биология укытучысы. Ул да минең ни рәвешле баш минең ничек эшләгәнен, ничек үсеш кичергәнен аңлап, теге без ниндидер теорияларга нигезләнеп түгел, чынлап та менә белгәнебезне эштә кулланабыз. Бу бик табигый. Тагын нинди телдә сөйләшергә кирәк яңа туган бала белән. Мин хәтта кайчакта үземә дә кызык булып китә, чөнки мин моңа кадәр бит ничә ел мәктәптә укыттым. Мин әйтәм, бу минем иң яхшы укучым. Чөнки минем 1 ел эчендә татар телен була өйрәнгән балам юк иде әле дип инде. Шуңа күрә бер караганда ул шундый нонсенс та, чөнки без шундый чынбарлыкта яшибез. Минем менә 1 яшьлек бала белән татарча сөйләшкәнне ишеткәч, бер таныш кызым аның баласына бер 3-4 ай иде инде. Ул әйтә: "Син ничек балаңа татар телен өйрәтәсең?" ди. Бу шунхатлы белмим инде. Бер караганда утырып елыйсы килә торганда сорау, чөнки ул сорау туа һәм ул хәзерге заманда гадәти кебек ишетелә. Икенче яктан шундый белмим инде, мантыкка туры килмәгән шундый сорау. Син балаң белән тагын нинди телдә сөйләшергә тиеш? Кытайчамы? Әгәр дә сез балагызга башка телләр өйрәтергә телисез икән, иң беренче сез аны татар телен, туган телен өйрәтергә тиешсез, ана телен өйрәтергә тиешсез. Чөнки ул аның белән генетик яктан да, хәтер ягыннан да ул аңа бөтен төрле сеңгән, һәм ул менә шушы телдә үзен рәхәт хис итә башлагач һәм бу телдә телен ачкач кына ул башка телләрне яхшы үзләштерәчәк. Инде менә башка телләр өйрәтергә дигәч, беренчедән әле иртә, икенчедән рус теле ул керә, алар инде билингва ике теллелек шартларында яшиләр, ул һичшиксез керә. Урамда барганда, өйдә утырганда да керә, ул каяндыр реклама белән безнең ниндидер сүзләр аша керәме. Рус теле керә, моның өчен махсус утырып, рус теле дәресләре өйрәтергә кирәкми. 100% кирәкми. Чөнки безнең еш кына, әгәр дә татар теленә хәзер әйләнеп кайтсак, күбебез теге авыллардан килгән дә, кайчандыр бәлки рус теленә өйрәнү кыенлык туган да, ой, мин дә интектем, хәзер бу шартлар бөтенләй башка. Чөнки хәзер телевидение бар, радио, интернет бар, балалар гомумән кеше телиме, теләмиме, ул рус телен үзләштерәчәк. Һәм инде менә әзме-күпме без ниндидер мультфильмнар карый башладык, безнең өйдә телевизор юк, ләкин инде бала ул бала, аңа үзе яшенә туры килгән материалны бирергә кирәк, ул табигый шартларда үсергә тиеш, анда каядыр 5 яшендә мультфильм күреп анда шаккатырга тиеш түгел, шундый табигый булырга тиешле процесс. Шуңа күрә мин аңа татар телендә анда 2 минутлык ялкау аю дигән бер мультфильм күрсәтәбез инде. Ул аны ярата. Аннан соң татарчага әкренләп теге озынрак фильмнар тәкъдим итә башладык. Фиксиләр дигән татарча тәрҗемә дә бар. Һәм аның яратып карый торган, ни өчен яратып карый, чөнки мин аңа шуны гына күрсәтәм. Француз телендә бер мультфильмы бар. Ансы менә фоновый тагын бер тел булып торсын ул.
Эльза, син татар теле укытучысы, сәяхәтче. Моннан тыш әле радиода, туры эфирда тапшыру да алып барасың. Бу эшеңнең максаты асылы ниде? Бу татар телен укытуга әйләнеп кайта инде. Рус телле радио безнең тыңлаучыларыбыз да рус телле, ләкин араларында татар телен белүчеләре бар. Һәм гомумән миңа бу эшне проектны тәкъдим иткәндә, мин аның әйтергә кирәк авторы да, чөнки аның материалын үзем язам, үзем алып барам инде. Һәм әйтәләр иде, менә рус телле кешеләр кирәк, алар бөтенләй, мин әйтәм, Татарстанда яшәп, татар телен ишетмәгән һәм бөтенләй белмәгән кеше юк. Әзме күпме ул аны белә. Хәтта Россиядә яшәп тә, менә Татарстаннан читтә яшәп тә, татар телен ишеткән кешеләр белмим, ишетмәгән кешеләр юктыр. Алар бар. Алар төрле сүзләр ашаны ишетәләр. Һәм без менә шушы рус аудиториясына татар телен актуальләштерү өчен, татар телен өйрәнү күңелле, файдалы, аны өйрәнергә була, аны өйрәнергә катлаулы түгел, җиңел, һәм менә шушы төрле юллар аша теге күтәренке кәеф белән җиңел итеп өйрәтү, аңлату. Татар теленең актуальләштерү дөресен әйткәндә, аның безнең тормышта булганын күрсәтү. Ул булсын кибеттә, тукталышта, күрше әбидәнме, анда ападанмы ишетә, дир ерак туганнан, гомумән Татарстанда яшәгән кешеләрнең бик азы гына үзен шипши, менә мин рус, яки яһуд, яки чуаш һәм башка гаиләсе дип әйтә ала. Алар барыбер әзме күпме аларның нәселдә бер тамчы булса да татар каны бар, яки туганымы, кардәшеме бар. Алар аның белән очрашмый тормый. Шуңа күрә бу шулай ук ниндидер мәдәниятләрнең аралашуы итеп тә күрергә була. Аны күпселәргә була инде. Күпселәргә була, аның максатлары ни, чөнки һәр тапшыруның үз максаты була ала. Ләкин асылда менә шул татар телен актуальләштерү һәм өйрәтү. Эльза, тормышта исламның ярдәмен ничек күрәсең? Һәм сәяхәтләрдә йөреп Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләргә соклануың арта төшәме? Мин дөресен әйткәндә, күп еллар менә шушы ислам кануннарына нигезләнеп, һәм аның фәлсәфәсенә дип әйтим инде, нигезләнеп яшим. Ул минем өчен табигый тормыш. Димәк, ниндидер кыенлыклар, сораулар туа икән, без менә ислам психологиясына, ислам фәлсәфәсенә мөрәҗәгать итәбез. Һәм әле соңгы араларда өстәп куйым инде, менә мин Коръән тәрҗемәләрен укыйм һәм аларны эшкәртәм, редакциялыйм, тәрҗемә итәм, менә шушы эшләр белән эшләргә туры килә. Табигый шулай килеп чыга һәм минем бу өлкәдә тагын да белемнәрем ныгый дип әйтә алам. Ныгый һәм тагын да ышанычым күбрәк арта. Һәм инде кешеләр ниндидер киңәшләр сораганда да biz инде менә бу ислам дини белемнәребезгә нигезләнеп җавап бирә алабыз. Кайчандыр мин менә экватор буенча җирнең әйләнешен озынлыгы ул 40 000 километр, әйме? Кайчандыр миңа моны әйткән булсалар, мин шундый күз алыма килмәс идем мондай саннар. Тизлекләр мәсьәләсендә. Менә бу яктан безнең кайбер сәяхәтләребез машинада уза. Бер ай эчендә без, мәсәлән, 15 000 километр йөреп кайтканыбыз бар машина белән. Һәм менә бу саннар минем өчен ниндидер реальләшә төшә. Алар ниндидер космостагы очып йөри торган саннар түгел, шундый реальләшә һәм ул белемнәрне дә арттыра, тормышка карашны чынлап та үзгәртә. Һәм инде шул ук вакытта никадәр төрле һәм нинди генә шартларда кешеләрнең яшәмәвен күрәсең. Анда әлеге дә баягы шундый әллә ничә мең километр биеклектәме, елгалар эчендәме, анда ниндидер ташландык утраудамы, кайда булса да Аллаһ Тәгалә халыкка, кешегә ризык бирә, аларның яшәү рәвешен камилләштерә, алар моңа күнегә. Шуңа күрә бу чыннан да бу дөнья зур бер мөгъҗиза итеп кабул итәсең. Эльза, синең белән бүген бездә сәяхәт кылдык. Бик зур рәхмәт. Алга таба да күңелле сәяхәтләр көтсен иде сезне. Рәхмәт. Һәр яңа танышу чынлап та зур бер хәзинә шул. Ахирәттә иман һәм игелекле эшләр җәннәткә керү өчен кирәкле шартлар булып торалар. Чөнки имансыз кылган гамәл ни дәрәҗәдә яхшы булып күренсә дә, Аллаһ Тәгалә каршында кабул булмый. Димәк, үзебездә башкаларга игелек кылу сыйфатын булдыру чын хәзинә.